Xayrli kün оқучылар. Барыгызга да яхшы кәеф теләп, дәресебезне башлыйбыз. Табышмак әйтәм, җавабын тап. Диңгезе бар, суы юк. Каласы бар, халкы юк. Урманы бар, агачы юк. Нәрсә булыр икән бу? Әфәрин, сез бигрәк тапкыр укучылар булдыгыз. Укучылар, шулай да нәрсә соң ул карта? Карта нинди дә булса җир, күк, диңгез өлешенең сызымы. Җир йөзендә нинди карталар бар соң, укучылар? Сез кайсыларын күргәнегез бар һәм кайсылары белән кулланганыгыз бар? Әйе, бик дөрес. Файдалы казылмалар картасы, климат картасы, юллар картасы, илләр картасы, зоналар картасы һәм башкалар. Алар бик күп. Ләкин алар ни өчен кирәк соң? Бу сорауларга төгәл җавапны дәресебездә белербез. Димәк, бүгенге дәресебезнең темасы карта безнең экскурсоводыбыз. Укучылар, хәзер экскурсовод сүзе килеп чыкты. Кем соң ул экскурсовод? Аның эше нидән гыйбарәт икән? Экскурсовод ул сөйли, күрсәтә, аңлата торган кеше. Без аларны музейларда еш очратабыз. Алай булгач, карта ничек экскурсовод була аласың? Ул бит берни дә сөйләми. Укучылар, без сезнең белән Россия киңлекләре буйлап сәяхәт иткәндә, яхшы һәм күп белүче экскурсоводыбыз булып карта хезмәт итәр. Аның ярдәмендә күп сорауларга җавап табарбыз. Әйтеп үткәнебезчә, карталар бик күп төрле була. Без бүген тигезлекләр, таулар, диңгезләр, елгалар, күлләр һәм башка табигать объектлары сурәтләнгән карта белән якыннанрак танышырбыз. Ул Россиянең физик картасы дип атала. Грекча физис табигать сүзеннән алынган. Физик карта безгә Россиянең территориясе, табигаты, файдалы казылмалары турында сөйләр. Хәзер картага карар вакыт җитте. Сезнең каршыгызда Россиянең физик картасы. Ничек уйлыйсыз? Карта нәрсә ярдәмендә сөйли һәм күрсәтә икән? Карта буенча сәяхәт итү өчен аны дөрес итеп укырга өйрәнергә кирәк. Картаны уку аның турындагы язуларны гына уку түгел. Картаның аерым телен дә аңларга кирәк. Ул шартлы билгеләр. Аларга төрле төсләр һәм билгеләмәләр керә. Әйдәгез, шулар белән якыннанрак танышып китик. Һәрбер картаның почмагында масштаб бирелгән. Масштаб җир өслегенең картада ничә тапкырга кечерәйтеп бирелгәнен күрсәтә. Россиянең физик картасында бик зур тигезлекләр. Алар яшел һәм сары төсләр белән күрсәтелгән. Зур елгалар һәм күлләр, диңгезләр, океаннар, зәңгәр су төс белән, таулар, коңгыр төс белән күрсәтелгән. Дәүләтләрнең башкаласы түгәрәк эчендә нокта белән күрсәтелә. Шәһәрләр түгәрәк билгесе белән. Россия Федерациясының дәүләт чиге кызыл тасма, елгалар зәңгәр су төстәге сызыклар, күлләр һәм су саклагычлар, сазлыклар шушындый шартлы билгеләр ярдәмендә күрсәтелә. Диңгез өсте тигезлегеннән биеклек билгеләре кара нокта һәм саннар язылган була. Бу саннар метрларда тауның биеклеген аңлата. Безнең илнең җир астында бик зур байлыклар, төрле файдалы казылмалар яшеренеп ята. Алар нефть, таш күмер, торф, табигый газ, алтын, аш тузы һәм башкалар. Карталарда төньяк һәр вакыт иң өстә билгеләнә. Көньяк димәк капма каршы аста. Көнчыгыш уң якта, көнбатыш сул якта. Россиянең иң төньяк ноктасы Франц Иосиф җире утрауларының берсендә урнашкан. Россиянең иң төньяк ноктасы Таймыр ярымутравында. Россиянең иң көньяк ноктасы Дагестан Республикасында, Азәрбайҗан чигендә. Иң көнбатыш ноктасы Калининград өлкәсендә, Балтык комборынында урнашкан. Балтык комборыны ул Балтык диңгезенә тар гына булып кирип тора торган җир.
Россияның ең көнчыгыш ноктасы Беринг бугазындагы Ратманов утравы. Ә хәзер илебезне төньяктан юдыручы диңгезләр белән танышыйк. Баренц, Карск, Лаптевлар, Көнчыгыш Сибир, Чукотка диңгезләре. Россияны көнчыгыштан Берингово, Охота диңгезләре юа. Илебезнең көньягында Кара, Азов диңгезләре урнашкан. Ә көнбатышта Балтыйк диңгезе. Укучылар, димәк, дәресебезгә нәтиҗә ясап, шуны әйтәсем килә. Россия дөньяның иң зур иле. Физик карта аның территориясе, табигаты турында бик күп нәрсә сөйли. Файдалы казылмалар шулай ук аерым билгеләр белән бирелгән. Укучылар, шуның белән дәресебезнең беренче өлеше тамам. Сезнең белән һәр вакыттагыча дәресне алып баруы бик күңелле булды. Бүгенге дәрестә мин бары тик тырыш, акыллы һәм тәртипле укучылар гына күрдем. Хәзер инде барыгызны да дәресебезнең икенче өлешендә, практик өлешендә көтеп калам.